Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Абыстай сүзе тапшыруы. Бүген бездә кунакта Гадел мәчете мөгаллимәсе Рәсилә Абыстай Сафина. Ассаламу алейкум, Абыстай. Ва алейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракатуху. Рәсилә Абыстай, бүген бер карасаң җиңел, ләкин икенче яктан шактый катлаулы бер теманы күтәрергә булдык. Ул ислам һәм шаяру темасы. Бер карасаң, шаяру тыелмаган, шаяру рөхсәт ителгән, ләкин шул вакытта шаяру бит ул алдау белән дә бер чиктә тора дигәндәй. Менә ислам, шаяру һәм алдау аларның арасында бәйләнеш нинди? Динебездә нинди темаларга шаяртырга рөхсәт ителә? Кайсы темалар тыелган һәм рөхсәт ителгән һәм тыелган темалар арасындагы чикләрне ничек билгеләргә? Шул турыда сөйләшик әле бүген. Алхамдулилlah. Безнең ислам дине ул бик чиста дин. Һәм дә шушы ислам дине безнең тормышыбызны бүтән яктан да урап алган. Һәрбер гыйбадәтебездә, гамәлләребездә әдәпләребез бар. Менә шушы сөйләшү әдәбе аңа бик мөһим урын бирелә. Мөселман кешесе сөйләшкәндә бик әдәпле булырга тиеш. Тыныч кына сөйләшергә, кычкырмыйча, кызгымыйча, дөресен генә сөйләргә тиеш. Әмма аңа карамастан безнең ислам динендә шаяру сүзләре дә кертергә була. Әсенә шаяртып алып, әмма онда алдау булырга тиеш түгел. Менә аның иң зур теге кирсә дибез, шарты дибез, сөйләшкәндә, шаярганда только дөрестлек. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям ул яратадыр менә шулай шаярып сүзләр әйтергә. Ул әйтәдер, мин яратам шаярга, кешенең күңелен, әмма мин дөрестлек белән шаярам дип. То есть шаярсаң да только дөрес белән, дөрес сүзләр белән, дөрес гамәл булырга тиеш. Шаяру ярый бездә. Әмма шаяру вакытында анда аның үзенең шарты да бар. То есть бүтән темаларга шаяртырга ярамый. Мәсәлән, безнең шарт куела катгый рәвештә ислам дине турында шаяртырга ярамый. Мәсәлән, Аллаһ субхан тагала турында, Аллам сакласын, пәйгамбәрләр турында, үзебезнең пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям турында, сөннәт гамәл турында, намаз турында, моны шушы темаларга катгый рәвештә безгә тыелган шаярырга. Бүтән темаларга ярый шаярырга. Рәсилә Абыстай, менә сез әйткәннән чыгып, безнең бит инде татар халкында җәннәт, җәһәннәм турында шаярулар бар. Димәк, бу темаларга да шаяртырга ярамый. Юк, чөнки без мөселман кешесе бит инде, аның биш багана безнең иман, намаз, ураза, закат, хаҗ. Аннан иманның шартлары бар. Анда иманнар ышану, шунда 6нчы аның шарты кыямәт көненә ышанабыз. Кыямәт көнендә ул нәрсә ул? Сорау-җавап, сорау-җавап. Шуннан соң нәтиҗәсе була 2 урын кешегә. Җәһәннәм, җәннәт. Шуңа күрә менә булда тема ул кагыла именно исламның шушы иман шартына. Шуңа күрә аңа катгый рәвештә тоже тыела. Гәрчә менә ул теге ышанмыйча шаяру түгел, хәтта менә җәһәннәмдә очрашкан икән татар, урыс һәм башка милләт кешесе дип сөйлибез бит инде мәзәкләрне. Андый шаяруларда тыелган, андый мәзәкләрдә тыелган. Әгәр дә менә урыс халкы, урыс еврей, яһуди без, татар, алар мусульман икән, ул иманга килгән икән, яшәү шәрәфенә, шул урыс кешесе. Анда әйтәсең, ул бит мусульман, без аның белән бу дөньяда да бергә намазларда булдык, бетергә уразалар туттык, менә җәннәттә дә без бергә улдый рәвештә ярый. Менә көлеп, анда мусульман да, татар да, урыс да, фәлән, ансы ярамый. Ул зур гынак була. Чөнки без ушы нәрсә, шушы шартның тегенен битерәбез. Бу темалардан читләшсә да, ул зур гынакка килтерә. Аннан соң тагын ишеткәнем дә бар. Монда темаларга шаяру диннән чыгара дип. Монсы дөресме? Әлбәттә, менә шушы Аллаһ субхана тагала Коръәндә күп аятларында әйтә, менә сөйләгәндә дөрес сөйләгез. Чөнки шушы дөрес сөйләмәү шаярганда инде, ул диннән чыгара. Иман жоғалта кіші, чөнки действительно шаярсаң, аның
киртәсе бар дибез инде, киртәсе бар. Шуңа күрә, әлбәттә, кеше иманнан бик тиз чыга ала. Әгәр дә инде шул иман яңадан тәүбә кылмыйча, ул Аллам сакласын, кыямәттә бик күп җәзалар күрәчәк. Ну, күбебез бу темаларга шаярдыккан бит инде, белеп тә, белмичә дә шаяручылар бар дигәндәй. Хәзер хәтерләмибез дә кемнең кайчан нәрсә дип әйткәне, кайсы мәзәктән килгәнлекне. Безгә нишләргә соң инде хәзер? Менә шушы вакытта, кайчан безнең бар Аллаһ Субхану Тәгалә ул бик рәхмәтле. Ул менә безгә шул хәтле күп безнең өчен күп нәрсәләр калдырган. Менә Коръәндә укысаң, ул Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "Мин ди тәүбә итүчеләрне, пакланучыларны яратам" ди. Шуңа күрә тәүбәгә килегез ди. Кылган гынаһларыгызны бөтенсен мин ди үземнең рәхмәтем белән, үземнең нием белән ярлыкыйм ди. Әмма бер гынаһны гына мин ди ярлыкамыйм ди, ул ширккә тору. То есть Аллаһка Аллам сакласын сатавайши дибез бит инде китерү бутларга табынасың, акчага, нәрсәгә, менә шул гынаһны гына мин ярлыкамыйм. Әмма онда да Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "Әгәр дә кеше тәүбәгә килеп, иманга килеп, аның да шул гынаһны да мин ярлыкыйм" ди. Шуңа күрә Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәндә әйтә: "Менә сез ди иманга килегез ди, тәүбәгә килегез үлгәнче ди, үлгәнче." Вот шулай. Менә хәзер бу тапшыруны караучы тамашачыларыбызга киңәш итеп әйтә алабыз инде, белеп кылган, белми кылган гынаһларыбызны ярлыккасаң иде дип дуга кылып тәүбә кылырга кирәктер инде. Шулай. Менә без бит безнең Ризетдин Фәхретдин үзенең китабында язган тәүбә нәрсә икәнлеген. Ул әйткән, менә һәрбер мөселман кеше менә әйткән, сөйләшкәндә уйларга тиеш, теге алдамаска тиеш, шаярганда да дөрес итеп сөйләргә тиеш. Ул менә һәрбер мөселман кешенең әйтә холкы шулай булырга тиеш. Шуңа күрә без инде теге иманга килдек, иман. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "Иманга килдең икән, Аллаһның барлыгына берләнгән инандык, фарыз гамәлләрне кыла башладык. Әмма без һаман искә төшерәбез, мин бит яшь вакытта шуны кылдым, шуны кылдым. Шуңа күрә әле иманга килгәч тә бит әле без гына кылабыз." Ул бит инде Аллаһ Субхану Тәгалә безне шулай яраткан, хаталар белән моны ул әйтә бит: "Сынау өчен сезне, гыйбадәт кылу өчен мин сезне яраттым" ди. Шуңа күрә кеше гынаһсыз, хатасыз булмый ул. Без бит кеше. Шуңа күрә кеше иманда булып та шушы гынаһны кыла икән, тәүбәгә килә. Теге кеше гынаһларны без астагфирулла дип истигъфар кылабыз да, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ул әйтәдер: "Мин ди көненә 70-тән 100-гә хәтле истигъфар кылам, астагфирулла" дип. Инде без теге кичкенә гынаһлардан без дә истигъфар кылабыз, әмма ул вакытта да бик ихластан кирәк. Теге просто механически әйтү түгел, менә именно менә шушы гынаһны, Раббым Аллам, шушы гынаһымны ярлыка. Мәсәлән, ул эштән дә уйлагандыр бер кеше турында: "Ой, каралы, ул фәлән" дип. Менә шуңа шуның өчен дә без истигъфар кылырга кирәк. Әгәр дә инде без зур гынаһ кылабыз икән, ул бит инде, мәсәлән, зур гынаһ ул теге кеше әйтә бит: "Минем юк ди андый гынаһ". Мәсәлән, килгән, кергән ломбардка нәрсәсен акча юк, биргән, уже проценты ул безгә ярамый, риба, ул зур гынаһ. Шул ук банкта теге аласың, кредит ала кеше, ул процентлар бара, ул акча кайда әйләнә белмибез, шул ул зур гынаһ. Менә шуларны инде тәүбәгә киләсең дә, анда ихластан сорыйсың: "Раббым Аллам, шушы гынаһларымны ярлыка, менә мин алдым фәләнче, именно менә шушы гынаһымны ярлыка". Ихласан сорый, бәлки җылы да сорыйбыз кайбер вакыт. Инде шулай сорап, анарысын тагын әйтәбез: "Раббым Аллам, киләчәктә ант итәбез, бүтән бу гынаһны эшләмим" дип, менә ул да кирәк тәүбә иткәндә. Иң мөһиме тәүбә кылганда ул менә үкенү, ихластан. Качан без дуга кылабыз, бер качан да менә безнең икеләнү булырга тиеш түгел. Мәсәлән: "Раббым Аллам, син теләсәң минем гынаһымны ярлыка, син теләсәң миңа рәхмәтле бул" дип, Алла ярамый. Ул менә бу икеләтү сорыйсың, менә это нету сомнений дибез инде. То есть без әйтәбез: "Ярлыка
ярлыкка бүтән мин эшләмим. Менә теге нәфил намазларын укыганда сәҗдәдә менә кешеләр җылый сыйлар бит инде. Күрәбез бит инде Рамазан аенда ничек дуга кылганда ирләр, олы теге гәүдәле ирләр җылап утыралар, чөнки алар монакларын исләренә төшерәләр. Җә баласы өчен сорый, җә әнисе, әтисе өчен сорый. Без бит бүтән кеше өчен сорарга тиешбез, әлхәмдүлилlah. Менә шулай. Инде шаяру темасына кабат кайтып, без әйтәбез, һәрбер гамәл ул нияткә карап бәяләнә. Шулай бит инде. Шаярганда да төрле ният була ала. Кемдер кешене көлдерер өчен генә мәзәк сөйли ала, ә икенче берәү якынының кәефен күтәрер өчен мәзәк сөйли ала, мәсәлән. Ну, менә Бу очракта ничек бәяләнә шаяру? Менә әйтәсем килә, менә шушы безнең мөселманнар әйтем бит, ничек сөйләшергә тиешләр, әдәп, тыныч, кычкырмыйча. Әмма безнең ислам динендә шаяру сүзләре дә рөхсәт ителә. Әмма менә шушы шаярганда әдәпле булырга кирәк, дөресен сөйләргә кирәк. Һәм дә инде менә шаяр туының аның шартлары да бар. Нинди темаларга шаярга ярый, без инде анда нитек, әзгенә кагылдык, ислам нинде шаярмаска, анарысын интим темаларга да шаярга катгый рәвештә безгә тыелган, ул темаларны күтәрмибез, әмма анарысын менә теге бар шундый кешеләр, алар действительно елмаеп тора, матур итеп елмаеп тора, тыныч кына сөйли, матур итеп сөйли, дөресен сөйли, аны кеше тыңласы да килә, ул шаярып та куя, ну менә бу общий темага, кеше көлеп тә куя, елмаеп та куя. Менә аңардан башка да булмый бит инде. Менә шул вакытта андый нәрсә ярый, әмма инде менә кеше шаяра башлый, бер кешене мыскылый башлый, яки үпкәләтә, яки шаярганда ала да әйберен яшереп куя. Ул мәсәлән кешенең менә кеше таяк белән җири бит инде, аягы ни зәгыйф. Шунда ул таягын яшереп куя, кеше бит курка уже. Шул куркыту, менә мондай куркыту кешене бик зур гынахка китерә. Ярамый алар, чөнки ул менә кеше даже сиргә приступыларга да менә сәбәп була. Шуңа күрә андый ниләр бик тыела бездә рөхсәт ителми. Менә балалар белән ничек шаярга алайса, без бит инде балаларның анда бер җилкәсенә кагабыз да, ул борылып караган арада икенче ягына мәсәлән ашаганда кашыгын алып куябыз, аннар соңлап тора. Баланың кәефен күтәрәбез бит инде, шаярабыз, уйнау бер карасаң. Ансы шулай менә балалар белән дә шаярырга була. Ну, мәсәлән, безнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям да ул балалар белән дә, хатыннар белән дә шаярган. Ну, ул бит аны тоже менә теге баланы я хатыннарны теге үпкәләтмәскә. Мәсәлән, ул дөрес итеп нитә. Менә мин мисал китерәм, тормышта булган бер вакыйга булды. Бер әби баласы ойнугы белән, унугына 4-5 яшь булгандыр, базарга киткәннәр. Шунда ул алган шәл, оренбургский җаулыклар алганда, шуннан соң киттеләр, алар куядыр бүдән шәһәргә. Әби инде бизнес ясарга дигәндер инде. Шуннан соң алучы кеше килгәндә инде, әби чыкканда инде җаулыкны күтәргәндә инде күрсәтә. Менә күрдеңме ди, менә кара ди, шул хәтле мамык шәп, мин аны үзем бәйләдем, фәлән ту, мактый. Кеше сатып алды да инде китте барды. Бу бәләкәй бала әйтә әбисенә. Әби ди, син бит әйтәсең алдамаска ди. Ә син не үзең алдадың? Син бит аны бәйләмәдең ди. Шулай әйтеп кызык ди, миңа әйтте ди. Мин үзем нәрсә әйтергә дә белмәдем ди. Менә шуңа күрә аның хәтерендә калды. Әгәр дә ул әбинең тагын берничә мәртәбә алдавын ул бала кылы булса, тоже алдау, значит, алдау рөхсәт ителә дип әйтелә бит. Бу бала уйларга мөмкин бит. Шуңа күрә менә шундый шартлар бар. Шаяруда да шик булырга тиеш, димәк монда да. Шаярдык, беразына көлештек һәм кире кайтарырга. Әлбәттә. Елатып бетергәнче көтәргә түгел инде, димәк, балалар белән уйнаганда да. Алайса без бит инде яратабыз балаларны теге. Шигенә җиткергәнче шаярып, көлдереп, бир инде дип җылатырга. Шулай. Шуңа күрә аның бер ягы шул җылатмаска, икенче ягы тәрбия, ул бит әдәп әхлакка кагылаучы. Ул бала кем булып үсәр, әгәр дә гел шушылдай аның гаиләсендә алдауны гел күрсә, без уйлыйбыз, бала бәләкәй әле, алар бүтән нәрсәне хәтерлиләр дә, аңлыйлар да, фикерлиләр дә, именно монда савытта куялар. Менә ансы кызганыч.
гаилә, балалар темасына күчкәч тагын бер сорау бар инде. Ошаганда, стел артында утырганда бер-беребезгә төрттүреп, мәзәк сөйләп, шаяртырга яратабыз бит инде. Әй, менә әтиең инде, менә әниең инде дип, бала бит аны да күреп үсә. Башка берәүне төрттүрү аркылы шаяртабыз. Сарказм булсын, ирония булсын, андыйга урын бармы динде? Юк, менә шушы сарказм, иронияга безнең ислам динендә вообще юк ул. Чөнки безнең ислам дине ул бит гаделлек дине дибез. Әйме, ул кешене якларын бик күп карый бит инде. Ә без бит инде менә ул бердән менә без өстәл янында утырабыз, мәзәк сөйлибез, нисидер синең әтиң, ул бит гайбәт. Гәрчә әтисе шунда булса да. Да. Әтисенә бәлки ошамыйдыр. Ул әйтсә дә, менә синең әтиң фәлән, әтисенә ошамый. Менә шулай кеше алдында аны нитеп, ул гайбәт ул зур гунах. Шуңа күрә балаларны бәләкәйдән үк өйрәтмәскә кирәк. Менә шушындай өстәл кырында вообще безнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ошаганда бит инде бик теге күп сөйләшмәгән. Ул бит әйткән дә инде күп сөйләшү ул ниләргә алып бара ди. Гунахта кылырга булай. Шуңа күрә ошаганда тыныч кына матур итеп кенә ашарга, үзең син гыйбрәт бул балаларга. Алар ой, менә бу апа булай икән, әтием булай яши, әнием булай яши дип, менә шулай итеп кенә ул әдәп әхлакка кагыла торган нәрсәләр. Шуңа күрә алар тыелган, особенно өстәл теге ошап утырганда, бергәләшеп җыелышканда, менә мин тоже үзем шаһид булдым. Бер хатыны кырында утыра, ул инде менә минем хатыным фәлән, хатыны шулай утыра, мен әйтәм, син бит гайбәт сөйлисең, мен әйтәм. Нишләп гайбәт, ул бит шул, янәшәдә утыра. Да, ул бит риза, мен әйтәм, ул син аның йөзенә кара, мен әйтәм, ярамый. Шуңа күрә менә ир кеше инде уйламый да, мин бит хатынга приятный эшләйм дип уйлыйм ди. Менә шундый хәлләр булгалый. Карасам бит инде ул кеше янында шулай шаяртып көлеп булса, хатынын үзенчә күрсәтмәкче була инде икенче яктан. Хатынга шамый. Гыйбәт, все гыйбәт уже ул. Менә шулай. Алайса шаярту һәм гайбәтченең шиге дә бик якын тора инде. Бик якын. Анда прям менә границасын билеп тә булмый. Менә шул хәтле син кунакка кирип китәләсең, менә шаярып үзең дә белмичә. Әйтәм бит, шаяру гыйбәткә керсә бетте. Менә шул Алайса ничек шаяртыргасың? Без әйтәбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хатыннары белән шаярган, балалары белән шаярган дип. Ничек итеп шаярган соң? Ничек итеп шаяртырга, ничек итеп уйнарга балалар белән? Төркемдә менә компания белән утырган вакытта ничек кешеләрнең кәефен күтәрергә? Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям им китерәләр бер шушындай хадистә килә инде, аның бер мисал ничек ул шаярган. Берничә мисал, менә берсен китерәм. Бер карт кына карчык килгән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга һәм дә әйтә: "Эй, Расулыбыз, дуга кыл әле ди. Аллаһ субхана тәгалә мине җәннәткә кертсен инде дип, синең дуаларың кабул ди." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям көлеп җибәрде дә: "Эй, андый карт кешеләр җәннәткә керми ди." Шуннан соң әби бик теге ни дип борчылып җылый башлады да җылый кайтып китте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шуннан соң әйтә, кемгәдер әйтик Сәбигә, чөнки җәннәткә ул матур кыяфәттә яшь ни белән керә ди. То есть без бит беләбез, җәннәттә бөтен кеше 33 яшендә була, ни ди кыяфәтләрдә бөтен пәйгамбәрләрнең кыяфәтләрен алып менә. Шуңа күрә ул менә шулай ул дөресен әйткән инде. Ну, әби башта аңламаган. Инде җылый мәңге җәннәткә керми бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, юк, керә ул ди. Ну, мондай карт кыяфәте белән кермәс дип. Шуңа күрә инде без шаярганда, действительно без бит инде менә без үзебездә инде балалар белән, нуклар белән инде шаярып утырабыз да, без бит барыбер дөресен әйтергә. Эй, менә, например, карале инде менә шушы оныгым, карале нинди матур шибәр, ничек ул шигырьләр язса, писатель булыр микән, поэт булыр микән, менә без карале гел телевизорга бара, гел тегеләй була, шулай шаяртырга була. Алар менә үсендереп. Әйе, олар менә сөйсен. Алар белә бит ул дөрес икәнен. Син әйтәсең, аның күңелен күтәрәсең. Бәлки бер бала ул бик шибәр дә түгел. Син аңа әйтәсең, эй матур, син шул хәтле шибәрсең, син каралы күзләрең синең матур. Бер ягын күрәсең дә аны вакытыйсың. Ул бала анасын күзгә барып карый да, улай да. Мин чынлыктан да минем күзем бик матур икән. Менә шушындый дөрестлек белән шаярырга ярый. Дөрестлек белән. Но теге
фантазия булмаган нәрсәләрне әйтергә ярамый балаларга да, улларга да. Мәзәкне ничек сөйләргә? Нинди мәзәкләр сөйләргә? Теге диннән көлү булмаган теләсә кайсы мәзәкне сөйләргә ярый була миндә. Әйе, әйтәм бит менә, әйттем бит шартлары кешене үпкәләтмәскә, кырсытмаска, интим темага шаяртмаска, исламны дин нитмебез. Бүтән ниләргә шаярга була? Шаярга була. Мәсәлән, даже менә безнең теге 1 апрель дибез, көлке көне. Монда ул көн безгә, конечно, катгый рәвештә тыелган. Чөнки анда кеше бит уже чарасын белмичә көлә кешене Алдау юллар. Бик күп алдау. Шу көннең буена ул кеше бит инде ул ни безгә тыелган. Вот. Әмма теге мәзәк сөйләргә шутка бар бит инде ни менә теге как фантазия дибез инде. Ой, безнең менә буны шул хәтле тегендә бара, монда була, моның белән шөгыльләнә, тегендә шустрый дибез инде. Иншалла депутат та булыр әле ул безнең. Яки ул җитәкче булыр дип, менә ул бит бала аны сеңә дә ул может аңа теге максатта куер үзенә. Или менә, минем внучка менә бу сиректә 2-4 алды, иншалла отличница булыр әле. Менә тегә кара, менә күңелле итеп теге көлеп шулай ярый. Бүтәнен теге ачуландырып баланы нитеп бүтән балалар кырында теге җылатырга ярамый. Именно менә безнең теге без бит инде юмар булырга тиешбез, теге гадел булырга тиешбез. Ул мөселман кешенең йөзеннән дә күренә бит инде. Менә аның йөзендә усаллык юк. Ул бит инде без бит инде чөнки тагын нәрсә әйтәсем килә, безнең кайбер вакыт шушы сүзләр дуга булып бара. Безнең бит һәр вакыт 4 фәрештә кырбызда. Алар гел амин дип әйтәләр. Менә шул сүзеңне әйткәндә амин дисә, аларның фәрештәләрнең дугалары кабул була. Аллам сакласын, менә берәр нинди яманрак нәрсә әйттең, кабул булса, битте китте. Шуңа күрә бит тыелган балаларны теге каргауга, карамаска, теге син фәлән дип әйтмәскә. Чөнки Аллам сакласын, киләчәктә ул может тормышка да ошарыр. Менә шулай. Балалар белән шаяру, уйнау темасы беренче карашка бик җиңел тыелса да бик катлаулы булып чыкты, әле сорау өстенә сорау туа. Еш кына алдап та куябыз. Шуңа бит инде менә балалар мультфильм карыйлар. Телевизор кабызмас өчен алдыйбыз. Биткән анда мультфильм дибез. Без бит аны биткән юк микәнлекне белмибез. Мин үзем дә улыма әйтәм инде. Абыйлар әле эшкә килмәгән сиңа мультфильм куярга. Бу да алдаумы? Бу да алдау. Нишләргә, ничек тәрбияләргә? Тәрбиянең бер усулы бит инде бер карасаң. Ансы шулай. Просто син әйтәсең, "И балам, әле вакыт менә фәләнчә. Әйдәлисең, менә бу эшеңне эшләп башта. Менә моны син белән менә моны эшлик. Менә тегене укып кара, укыясың инде. Җә менә бу уенчыкларны да пока уйна, чөнки бит без уйлыйбыз, күзләренә дә зарарыймы, булай да телевизор бит, җә телефон карарга зарарлы бит инде ул сәламәтлеккә. Шуңа күрә без аны ул вакытта әни җәти үзенең вакытын җәләргә тиеш түгел. Ул бала белән әйдә әле без менә туктале, мультик көтеп тора, ул мультик телевизорда көннең буена була диез. Телевизор эшли, әйдә без башта менә буларны эшлик әле. Алла субхан тәгалә риза булсын. Аны да кыстырга кирәк. Бәләкәйдән үк ул ислам семьясында үскән балалар, алар таныйлар да, беләләр дә. Шуңа күрә менә шушылай әйтеп, әкрен генә әйдә моны эшлик. Без аны кызыктырга тиеш. Аннан менә бу вакытта менә мин сиңа телевизор яндырырмын, яме, кабызырмын дисең, мультикны карарсың. Аннан соң ул мультикны карагач, менә моны урамга чыгып китә. Менә, то есть шикләндерергә кирәк вакытны. Алдамыйча теге телевизор эшләми юк. Именно менә үзең әни, әти, ул менә шушында уже ул әхлакка да керә. Это уже ни балага, бала үзе дә шулай үсеп, үзенең гаиләсендә дә шулай иншалла эшләр. Минемчә шулай. Икенче бер ситуация, әйтик, конфликт килеп чыгарга мөмкин. Өч кеше арасында бер кеше ике якны килергә тырыша һәм конфликт килеп чыкмасын өчен хәйләли һәм алдый. Бу очракта улыңа гөнаһмы? Юк. Әгәр дә менә кеше бәлки менә ир белән хатын талашканнар, сөйләшмиләр. Ике дус
ике туган, бер туганмы, ике туганнармы, менә шулай нәрсәдер килеп чыккан, и алар сөйләшмиләр. Менә шул вакытны алдау ярый. Чөнки без тырышабыз бу кешеләрне теге ачуларын нитеп үпкәләүне. Ул бит тоже бик матур гамәл түгел инде, үпкәлү, ачулану и бит. Шуңа күрә менә бу очракта Аллаһ Субхану тәгалә безгә рөхсәт бирә. Хадислар да бар. Ул вакытта ярый алдарга. Аларны нитеп теге үпкәләүне оныторга, алар бәлки шул мизгилдә нәрсәдер сөйләп, аларны бергәләштереп, әлхәмдүлилlah. Аннан соң алдарга була, мәсәлән, сугыш вакытында дошманнарны алдарга була. Улдар рөхсәт ителә. Андый кешеләр теге шутлана, кулаксыз булалар алар. То есть алар чынлыкны сөйләгән кебек булар. То есть кайбер очракларда ярый алдарга. Менә шушы очракларда да ярый алдарга. Тагын менә кайчан алдарга ярый, ул менә кемнең булса да җанынамы, малынамы, диненәме вә намусынамы золым вә хаксызлык килә. Менә шул вакытта кеше менә алдап, теге алдау сүзләре белән зулым ясаучыны шитләштерер өчен, менә бу вакытта ярый. Аннарысын кеше килә теге авыру кешегә. Ул инде безнадежный кебегеме, онкология чирәме нәрсәме. Ул анда менә рөхсәт ителә алдарга. Чөнки менә син әле дәваланып, иншалла терелерсең, бергәләшеп йөрербез. Ул белә, аның булмавын, монда алдарга була. Чөнки ширле кешенең күңелен күтәрә ул. Нәрсәдер теге кеше уйлана башлый, бәлки иншалла мин терелермен ди. Менә шуңа күрә мондый очракларда алдарга ярый. Ул инде менә теге булай инде ул теге гынахсыз кеше була, алдакчы булмый. Аннан шушы алдакчы кеше ул беләсең, улдыз була алмый. Менә алдакчы кеше, чөнки ул менә синең белән дус инде, бер сине алдады, икенче мәртәбә алдады, өченче мәртәбә уже бу кеше синең белән аралашмый, алдакчы кеше белән, чөнки ышанычлы түгел. Менә онсы да бар. Безгә нинди нәтиҗә сорак кала инде? Шаяртсак та, шаяртып алдасак та, шикне белергә кирәк, алдаудан шитләшергә кирәк һәм алай-булай ялгыш кына булса да шаярып алдап гынахлы булган булса, көн сайын истигъфар кылырга кирәк. То есть менә безгә безнең ислам дине безгә рөхсәт итми, например, яман сүзләр, сүгенү сүзләре, менә шулар шул ычкынса инде авызыңнан сразу истигъфар кылабыз. Анда да кирәк ихласлык. Аннарсы менә мәсәлән кеше алды тәгъратсыз Коръәнне ачып та җибәрде. Все гунах. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, яман эшен эшләдем икән, артыннан хәерле эш эшлә дигән. Кешене үпкәләттең икән, артыннан сразу бу кешегә матур сүзләр, нидер даже берәр нинди гамәл, может быть, берәр җиргә чакыра, нәрсәдер, менә шулай итеп күңелен күрергә тиеш. Чөнки менә шушы тәгъратсыз алдың икән Коръәнне, тәгъратыңны алда. Коръәнне ач та укып җибәр дә, менә шуннан гынаһларын юла ди. Ну, астагфирулла инде. Менә шуңа күрә андый теге без бит сорыйбыз, эй Раббым Аллам, шушы белеп кылган гынаһларымны, белмичә кылган гынаһларымны, һәрбер агъзам белән кылган гынаһларымны, күзләрем, теге күңелем белән, телем белән кылган гынаһларымны ярлыкка дибез. Чөнки без телгә бит бик хуҗа түгелбез. Бик хуҗа түгел. Күзләр бездә күп нәрсәгә карый, ул да бит гынах. Рекламаны карыйсың, тегендә күрәсең, моны күрәсең, ушы гынах. Шуңа күрә бар шундый хадис, кайчан хадис бугай, теге җәһәннәмдә иң беренче күзләр җана башлый ди. Чөнки күзләр белән күп Аллам сакласын, аны кылабыз. Чөнки хәзерге вакытта тем более любой шитлада да күрергә була бит. Социаль шиттәрләрдә дә күп күрәбез инде, карыйбыз. Ул гынах bilmeyişe kılanım. Şuna göre sırası Kur'an'ı oy estağfirullah. Qarşına kile bir yarım şere hatun kız qarıysın, irler qarı sırası indi. Kuzingni alda islahtan Әмне тамашачылар арасында бәлки истигъфар кылуның нәрсә икәнлеген аңлап бетермәүчеләр бардыр. Ничек итеп истигъфар кылырга?
Менә мәсәлән инде кеше әле диндә түгел әйме. Ну кемдер белән аралаша. Менә безгә мәчеткә киләләр бит инде 1 класс укучылары әйме. Менә алар инде менә быел даже 60 яшь, 70 яшьлекләр дә килгәннәр әйме. Авыр сирдәнсе килгәннәр. Алар менә шакыта әле шулаймыни, менә шушы гынах, бу гынахмыни диләр әйме. Менә мәйтәм, менә бу җаңлыш кына карадың. Ошап җибәрдем. Мәйтәм, мәҗлескә киләсез икән, мәйтәм, өстәлгә күп әйберләр бар. Мәйтәм, белмәгән әйберегезне ошамагыз микән? Чөнки анда харам кергәндер, мәйтәм. Без бит белмибез. Беләсең икән, менә бу конфет халал икәнен. Оша, белмис икән. Кайбер әйберләре, әй бер ошавыннан бер нәрсә булмый. Була. Чөнки харамны ошадың икән, 40 көн синең гамәлең кабул булмый. Укыган намазларың, Аллам саклар, уразаларың кабул булмый. Шуңа күрә алар аны белми килеп. Шуңа күрә аларны беренче көннән өйрәтә башлыйбыз. Менә бик мөһим ни бөтен нәрсәне фикерләргә. Һәрбер әйткән сүзеңне иреңә дәшәсеңме, балаларыңа дәшәсең, уже син гел үзеңне контрольдә тот дибез инде. Әгәр ишканган икән, ну булай теге дөньяда яшибез инде, ни дидер сүз ишканган. Мәйтәм сразу истигфар. Нәрсә соң истигфар дигәч, мәйтәм астагфирулла. Ол тәсбихны мәйтәм, тәсбих бөтенсенә бар бит, мәйтәм, утыр да мәйтәм бер пишмакка. Инде җылы, может быть, кайбер вакыт кинәтенә җылып җибәрәсең бит инде. Җылы мәйтәм, Аллаһыдан сора гафу итүне. О истигфарга хәтле мәйтәм, Аллаһны макта. Эй Раббым, Аллам, син бейексең. Синдә генә кудрәт. Син мәлик, бөтен галәмнән хуҗасы син. Менә шулай итеп, анасы, эй минем унакларымны, менә шулай, менә именно шушы гынахны аңладың икән. Шушы гынахны ярлыка дисең дә, инде мин киләчәктә тырышам бу гынахны эшләмәскә дип. Менә һәрбер шушы тәүбәнең, истигфарның нигезендә менә шул үкенү, ихласлык. Менә тәсбих дидек. Хәзер безнең тамашачылар арасында минем көн саен куласында тәсбих юк, димәк мин истигфар әйтмим дип уйларга мөмкин, уйлаучылар булырга мөмкин. Ул бит инде мәҗбүри түгел тәсбих булуы. Юк. Ул просто теге кешеләр атрибут, аны кеше сорый әле, ул менә тәсбихләр нәрсә эшләмик, мәчеткә килгәннәр. Юк. Аны бармакланса, Ничә тапкыр? Ну, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям 70-тән 100-га хәтле. Менә шуңа күрә без инде сүннәр гамәл дисә, 100 тапкыр әйтәсең. Ятыр алдыннан, йокларга ятасыңмы? Эй Раббым, Аллам, минем бүген кылган гынаһларымны менә шушылай әз генә әйләндерәсең. Нәрсә эшләр? Менә үпкәләттем икән, менә моңа нәрсә әйттем икән, менә шуларны вак теге кеше ниләрне шулай итеп без аны фикерләргә тиешбез һәм астагфирулла. Менә анда инде тәсбих булса, бармак белән булса, хотя бы менә bir nindi şutlanmışı da eterge именно ихласлык кирәк. Ихластан әйтәсен дә иншалла Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә бит. Тәүбә кылучыларны, истигфар кылучыларны ярлыкыйм дип. Аның күп исемнәре Гафур исеме, Гаффар исеме. Шуңа күрә ярлыкаучы, шуңа күрә без аңардан аны сорыйбыз ярлыкауны. Бүтән бер кеше дә безне ярлыкамый, әмма менә шушы гынахның ике төре бар. Берсе без кылабыз гынахны Аллаһ каршысында, мәсәлән, үтәмибез намазны, укымыйбыз әйме, ну монда шушы шартларны үтәмибез, фарыз гамәлләрне, сөннәтләрне, ул инде Аллаһ Субханаһу Тәгалә каршысында кылган гынаһлар. Аны инде без тәүбә кылабыз да, тәүбәгә килдек, дуалар кылдык, намазга бастык, иншалла Аллаһ Субханаһу Тәгалә ярлыкар. Әгәр дә без кылабыз икән гынаһны ике кеше арасында, мәсәлән, менә кем белән дә сөйләшәбез, кеше теге нык итеп үкәләтә, аның әйберен урлый, ну яман, кимсетә, кыерсыта кешене. Шул вакытта Аллаһ Субханаһу Тәгалә үзенә гафу итми. Ул кешеннән дә гафу итәргә кирәк. Шул син кыерсыткан кешедән гафу итәсең. Анарысын Аллаһ Субханаһу Тәгаләдән сорыйсың, минем шушы гынаһымны ярлыка дип. Менә шулай. Бу бик зур сабак булды инде безнең бүгенге сезнең белән әңгәмә. Үзем өчен дә бик күп әйберләр алдым мәсьәләбездә. Аллаһның рәхмәте яусын сезгә. Безнең тамашачыларыбызга да файдалы булгандыр дип өметләнеп калам. Киләсе тапшыруларга сезне кабат көтәбез. Иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле тамашачылар, сезне киләсе тапшыруларда да көтеп калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.